Захид мәчетіне 90-чы еллар башында негіз салына. 90 яшьлек Минхайдар Мусин ул чакта исәп-хисап эшләрен алып бара. 17 ел шушы вазифада хезмәт куя, 7 ел мәзин булып та тора. Шуңа да Аллаһ йортының бүгенге үзгәрүенә бик шат. Шушы мәчеткә булышырга, мәчетне матурлатырга. Мәчет бу центральный. Безнең мәчет монда 8 мәчет поединделатта. Ә менә бу центральныйда основной монда инде халык җыела, Аллаһка шөкер. Яңартылган тамбур менә шундый булыр дип планлаштырыла. Моның өчен 400 меңгә якын акча җыелган инде. Барлыгы ремонт эшләре 1 миллион сумга төшәр дип көтелә. Бу яңартуга без күптән мохтаҗ идек, чөнки тамбур иске иде. Аны бераз киңәйтеп, менә биредә кирәкмәгән бер кичкенә генә бина бар иде. Аны тетеп, ул шулай ук тамбур территориясына керәчәк, Аллаһ теләсә. Менә бу инде эшне башкарабыз. Фақат иганәчеләр ярдәменә бик күп кешеләр үз ярдәмнәрен бирделәр безгә. Мәчеттәге ремонт белән бергә аның тирә-ягыда матурайыр дип планлаштырыла. Ишек алдында таш түшәлгән, бордюрлар куелган, уңайлы мәйданчык булачак. Мәхәлләгә йөрүчеләр моңа куана. Ул бит инде мәчет Нурлатның изе ул. Әгәр дә мәчетебез бик матур булса, анда кеше килә, жан тартып тора, киләскәнә килеп тора. Равил Хаснеддинов шәһәрнең үзәк мәчетенә 30 еллап йөри. Елдан-ел бирегә килүчеләр саны арта ди ул. Ярдәм кирәк әзрәк кенә. Менә мәчетебез инде матур, Аллаһка шөкер. Халык та йөри, яшьләр дә йөрергә тотынды, Аллаһка шөкер. Элек бит инде бабайлар гына йөри, хәер менә яшьләр йөри. Кереп сугыйга да була. Әмир ага безгә узган елны ремонтлана башлаган тәһарәтханәне күрсәтә. Биредә хәзер мәчеткә килүчеләр өчен бар уңайлыклар да каралган. Халык та рәхмәт инде, менә барсы да бар. Бөтен условиялар дигән шикелле, халык килә. Ягыда монда күп халык керә бит инде. Алар килеп менә кыйын та чыгалар, тәгәрәт та алалар. Киләчәктә мәчетнең манарасы һәм тышкы ягы да үзгәрер дип ышана мәхәлләгә йөрүчеләр. Ярдәм итүчеләр булганда, мондый планнарны да тормышка ашырып булыр дип өметләнә алар. Гөлназ Хәсәншина, Рөстәм Шаһапов, Нурлат хәбәрләре.